Мин Ызын Куак урта мәктәбенең 6-нчы сыйныф укучысы Тимербулатова Диләрә. Сезгә Габдулла Тукайның «Бәйрәм бүген» дигән шигырын укыйм. Бар күңеллек бөтен дөньяда, бар бер ямь бүген. Нәрсәдән бу? Мин беләм. Бәйрәм бүген, бәйрәм бүген. Бер мөкаддәс хис белән һәрбер кеше хәйран калыр. Уйный сазым да минем бәйрәм көен, бәйрәм бүген. Артыра күрдем кояш гадәтеннән балкуын. Ул киенгәндер дидем. Бәйрәм бүген, бәйрәм бүген. Хис итеп һәр җирдә дә бер төрле хуш ис аңкуын. Исле май сепкән икән дөнья дидем. Бәйрәм бүген. Бер теләнчене кочаклашкан күреп бер бай белән. Күңлен эчкәргән дидем. Бәйрәм бүген, бәйрәм бүген. Яр башыннан тыңладым мин бер суның дулкыннарын. Сөйләшәләр үзара. Бәйрәм бүген, бәйрәм бүген. Тыңладым әкрен генә искәндә бәйрәм көн җилен. Ансы да сөйли тагын. Бәйрәм бүген, бәйрәм